шаярулы видеоларны бераз гына читкәрәк куеп, түбәндәге эчтәлекле видеоны куеп карыйм әле, монысы күпме карау җыяр икән. Бераз гына четереклерәк сорау, күренеш, вакыйга дисәк тә була. Хәзер күрерсез. Белгәнегезчә, узган ел урман арты Залесный бистәсеннән Тец урамына кадәр шушында юлны киңәйттеләр, 4 полоса ясадылар, искиткеч шәп юл, чыгуы, керүе, җан рәхәте. Тик урыс әйтмешли бер но бар. Кызганыч, бу бәхетле хәрәкәт дип әйтик инде, моны узак бармый, Тец урамына кадәр генә бара. Менә хәзер 4 тасмалы юл буенча барам мин. 4 полосалы юлны шулай тәрҗемә итәм. 4 тасмалы юл дип. Менә 3 тасмага калдык. Һәм Тец урамына килеп җиткәч, ул ни бары 1 тасмага кала. Анысы да шул. Менә кичләрен 6-лар, 7-ләр тирәсендә менә шушы 1, 2, 3 тасмадан машиналар киләләр дә, менә шушылай иттереп бер юлга керәләр дә кысылалар. Мондагы бөкене күрсәгез. Анысы да шурсын. Әле әйтәләр бит, менә халык мәкале бар бит. Хәерчегә якты чырай күрсәтсәң, ул гел ямаулык сырый диләр. Безне инде автомат рәвештә хәерчегә кертеп 2018 елдан бирле менә шушы юлга ямаулык өстенә ямаулык салып тик торалар. Һәр ел инде ничә ел була? 5 ел була, түгелме инде менә бу. Бу юлның начарлыгын күрсәгез, менә монда 10 минутта кайтып җитәсе араны ярты сәгать кайтасың. Валлаһи. Шәһәребез җитәкчесе Илсур Рәис улы Метшин сүзләренә караганда, Нурихан Фаттах урамының проекты киңәйтү, проекты әзер. Тик аңа акча юк ди. Кая китте икән ул акчалар? Кайчан булыр икән ул акчалар? Юлын Тец урамына кадәр ясавын ясадыгыз. Калган үзегез карарсыз дигәннәрдер инде безгә. Урыс әйтмешли, вот так и живем.